Biz her vaqtda aytamiz, bir uchrashuv o'zi bir g'umur deb. Shunga ko'ra, әле biz mana aytsak o'zimizning tatarliqdan, lekin har bir tatar kishisining o'z hunari bor. Agarda u yozuv sizuv ishi bo'lsa, xalq bilan ishlash bo'lsa, bu kurushining barakati tog'idan naqaraq orta, chunki men o'zim uchun ishlashmayman. Biz millat uchun ishlashamiz. Shunga ko'ra har bir ishlashuvni, har bir sharani, har bir o'zimizning ishni biz xalqimizga yetkazamiz. Shunga ko'ra bugungi shunday motor ishlashuvga biz bek shodmiz. Bu bizning endi tub shtabimiz, binamiz Qozonda. Shunga ko'ra har vaqtda da biz kelgan yetakchilarga, o'zimizning aktivlarga, tatarga har vaqtda aytamiz, siz bilib tursiz. Qozonning mana shu o'rta bir yerida hukumat yanında opera, o'zimizning Musajjal ismini yoritilgan opera balet teatri yanında bizning Butun Tatar kongressining binosi bor. Anda har vaqtda kirib, сөйләшеп, аңлашып, ярдәм алып, birlashib qaytib ketarga bo'la. Har vaqtda da o'z fikrlarini aytib, шул вакытта безнең яктан берәр нинди бурычлар да алып китәргә була. Шуңа күрә менә 2019 ел әкренләп якынлашып килә инде битү ягына дип әйтәбез. Шул вакытта biz иң башында сөйләшкән идек сезнең белән очрашу турында. Монда инде бөтен оештыру комитеты ягыннан Гөлназ ханым эшләрне алып барды. Программаларны карадык. Шуңа күрә бик тыгыз, бик файдалы, бик сыйфатлы программа. Шуңа күрә менә инде хәзер башлап җибәрәбез. Безнең дустыбыз, җитәкчебез Рамис Фарукович хәзер шалтыратып әйтте, иртәгә сәгать 9-да Ульян губернаторы сезнең белән очрашу алып барачак. Анда карыйбыз. Шуңа күрә менә без моны шулай итеп эшләдек. Теге Казанга гына килдек тә, Казанны гына карадык түгел. Безнең әле бүтән өлкәләр бар, бүтән дөньяда татарлар яши. Әгәр дә безнең шушы өлкәләрдә җитәкчеләр татар халкына кул сузып ярдәм итә икән, без аларга хөрмәттә рәхмәтле. Менә губернатор үзенең вакытын ничек кенә авыр булмаса да, очрашам, сөйләшәм, чәй эчәбез дип. Шуңа күрә без аның өчен бик шат. Хактанда Сергей Иванович ул безнең Бөтен дөнья татар конгрессының медале белән дә бүләкләнгән җитәкче. Андый җитәкчеләр безнең аз. Алда инде 2020 ел. Безнең инде планнар әзер. Без бик шатланабыз. Безнең башкорт туганнарның быел аларның 100 еллыгы, 2нче елга Татарстан һәм берничә өлкәдә 100 еллыклар була. Шуңа күрә ул барачак 100 еллыклар буенча 2032 елга хәле. 2032 елда соңгы милли республиканың 100 еллыгы бетә һәм бүтән тәфәккүрләрне. Шуңа күрә безнең күп кенә чаралар булачак. Шуңа күрә алар буенча эшләү, аларны яктырту буенча, татар халкын җәлеп итү буенча күп кенә эшләр булачак. Шуңа күрә 100 еллыкка без әйтәбез инде бу хактан да безнең зур горурлык. Татар халкының тарихы 1000 еллап артып китеп китә инде. Шуңа күрә менә 2005 елда үзебезнең Казаныбызның менә 1000 еллыгын үткәрдек. 2022 елда без үткәрәбез Булгарда 1100 өлелек ислам кабул итүен. Шуңа күрә 100 ел дигәндә кайберләр әйтә, нишләп сезгә 100 генә ел гына? Юк, безнең яңача яшәп Татарстанда шуңа гына 100 ел, булай 1000 еллык тарихыбыз. Шуңа күрә шушы чаралар буенча күп кенә әйберләр булачак. Һәм дөнья күләмендә инде икенче зур чара ул Бөек Ватан сугышының бетүенә 75 ел. Бу һәр бер милләткә, һәр бер гаиләгә, һәр бер кешегә кала торган әйбер. Шуңа күрә аның буенча без эшләячәкбез. Безнең инде шундый зур горурлыгыбыз менә бүгенге көндә шулай Россия күләмендә язып, әйтәбез инде язу буенча журнал, газетлар, интернет буенча, телевидение, радио буенча без һәр вакытта да барып җитәргә тырышабыз. Менә әле быел без Төркмәнстанга бардык. Безнең татар халкы әйтте, телевидение карый алмыйбыз дип, без кабелдә түгел дип. Безнең президентыбыз Рустам Нургалиевич сорады җитәкчеләрдән. Bir ayda ötmedi, уже Минсвязь команда беріп, biz кабелгә кірдік. Менә bir атналык biz булдык Ташкентта, biz анда инде 2 айлык үзебезнең корпунктны ачтык. Biz анда кабелдә түгел идек. Хөкүмәт җитәкчесенә Рустам Нургалиевич бу сорауны берде. Команда китте, biz заявка бердек. Аллаһ теләсә, без үз списктагында да кабелгә керәбез, чөнки кайвакытта тарелкаларга, бүтән нәрсәләргә акча юк, мөмкинлек. Кабелдә без аны иркенләп карыячакбыз.
Шуңа күрә инде менә бу безнең өчен тагын татар халкына барып җиткерү, информация бирү, алардан кире сүзләр алу, чөнки безнең өчен ул бик мөһим. Без һәр вакытта да ике яклы канал белән эшләргә тиешбез һәм менә без сездән инде һәр вакытта да көтәбез. Кайда гына булмасын, нинди генә өлкәдә булмасын, шәһәрдәме, авылда татар халкының нинди горурлыгы бар, аны күрсәтергә кирәк ул. Чөнки һәр вакытта да бүтәннәргә дә тәҗрибә булып күчә ала. Һәм нинди проблемалар, мохтаҗлыклар бар, аның турында сөйләргә кирәк. Менә президент бүтән барган өлкәләрдә дә, илләләрдә үзенең эшен татар активы белән очрашудан башлый. Шул вакытта без берсенең дә авызына яулык ташлый алмыйбыз. Һәрберсе торып әйтә ала, менә шулай дип. Шуңа күрә аның бер әйбер дә юк, без аннан курыкмыйбыз. Безгә менә шундай әйберләрне күрсәтеп, аны үз вакытында чишсәк, теге шире дә әзрәк булыр, бүтәннәргә дә үрнәк булыр. Шуңа күрә менә шушы эш өчен бик зур рәхмәт. Һәм шул вакытта әйтәбез инде, без менә Татарстанда быел үзебезнең җитәкчеләргә автономия, үзәк җитәкчеләренә пакет белән Татарстанның чыга торган татар газетларын, журналларын җибәрә башладык. Менә безнең Татарстан Республика агентлыгында яңа җитәкче, бу безнең яңа министр. Sizin silahını iştəsidir. Məktəblərinizlə, məsələn, biz buluşalarız, nişiklərdə yaşını iştirak edib, şuna sizdən sorular iştəsidir. Башкортстандагы татар газетләренең күпчелеге 99% хөкүмәт тарафыннан чыгарыла бюджеттан. Бүгенге көндә инде без менә нинди юнәлешләрдә эшлибез, мин тәҗрибә уртаклашу буларак сөйләнәм инде. Без беренчедән традицион булган шу басма, кагаз басмаларын сакларга тырышабыз. Хөкүмәт аның өчен ярдәм итә. Менә Кызылтаң нәшриятында 3 басма чыга бит инде, Кызылтаң газеты, Тулпар журналы һәм Әллүки таратып бирдем сезгә. Чыга. Менә аларның һәрберсенең журналының да 2 журналында да, Тулпарның да Әллүкинеке дә һәм Кызылтаңның аерым электрон басмасы, алар шулай ук параллель рәвештә эшләнәләр. Газет, электрон газет ул көндә почти круглосуточно эшли. Журналлар алай түгелләр, алар көн сайын эшлиләр. Хотя журнал, Тулпар журналы 2 айга бер генә чыкса да, Әллүки ай сайын чыга, балалар журналы. Алар тоже шулай көндә эшлиләр. Ял көннәрендә дә, бәйрәм көннәрендә дә эшләү бара. Шуннан соң инде безнең журналистлар, мин үткән очрашуда әйткән идем, безнең журналистлар алар барсы да универсальный журналистларга тырышабыз инде шушы эшләргә, чөнки әгәр фәнни тел белән әйтсә, ул конвергентный журналистлар. Ул конвергент нәрсә дигән сүз? Бер материалны, димәк, ул шушы төрле басмаларга яраклаштырырга тиеш. Индер һәрбер басманың журналисты безнең мероприятиегә бармый. Редакциядән бер журналист бара, ул димәк Кызылтаң өчен эшли, яшьләр журналы өчен эшли, балалар журналы өчен эшли, шулай ук сайт өчен эшли һәм социаль челтәрләр өчен эшли. Басма газетләрнең тиражы стабильный, аларны беренче ярты елда ул һәр вакыттагыча югары тираж була, икенче ярты елда төшә. Әз күпмедер нигә, чөнки икенче ярты ел аңлашыла, ул җәй айлары, яз айлары халыкка башка бергә акча кирәк, подписка, чөнки безнең подписка хакы Татарстан басмаларыннан күпкә кыйммәт. Мәсәлән, ярты елга Кызылтаң газетасын алдыру ул 1000 ярты елга. Димәк, ул 1 елга язылу өчен 3000 га язылырга тиеш. Бу инде бер 10 елдан артык шулай бара. Башкортстан басмалары ике тапкыр узгансыз инде. Татарстан басмалары Башкортстанда 800-900 сум ярты елга. Безнеке 1000. Менә шулай чагыштырганда сез безнең үтеп китәргә тиешсез кебек. Тираж белән. Димәк, халык бар үзенекен ала. Җирле басма барлык кирәк. Шулай ук социаль сетләр өчен эшлибез. Социаль сетләр өчен тагын бер икенче төрле рәк язырга кирәк. Димәк, бер журналист менә шундый төрле тармакка эшли. Баштан ук тираж турында әйтәсем килә. Менә без яңарак кына Татарстанның берничә районында Айдар Сәйдгәрәевич идеясе буенча уку бәйрәме дигән зур бәйрәмнәр уздырдык Татарстан китап нәшриятында. Һәм шунда үзебезнең укучыларыбыз белән очраштык. Һәм һәрбер районда үзебезнең Ватан Татарстан газетасын озак еллар дәвамында алдырган кешеләрне бүләкләдек. Бу 60 ел, 70 ел газетаны алдыручы кешеләр. Сез инде күз алдына китерәсез, аларга бүгенге көндә ничә яшь?
Һәм бу бәйрәм, менә шул очрашулар безгә бер нәрсәне күрсәтте, аудитория картая. Аудитория картая, яшьләр газета укымый. Димәк, без үзебезнең укучыбызны югалту каршында торабыз. Теләсәк тә, теләмәсәк тә, ничек кенә каршы килсәк тә, без бүген интернетта эшләргә мәҗбүр һәм бу безнең укучыбызны саклап калуның бердән-бер юлы бүгенге көндә. Өлкәнрәк буын арасында бераз каршылыклар бар. Чөнки ничектер без традицион журналистикага күнеккән һәм интернетта укучысыбыз килми. Әмма бу федераль басмалар тәҗрибәсе дә, аргументы факты, российская газета, мин аларда стажировкаларда булдым һәм алар да бер юлны тәкъдим итә аудиторияны бүген. Газета тиражы белән генә чикләргә ярамый. Әгәр газетаның мәсәлән тиражы 15 мең икән, аны һичшиксез тапкырларга кирәк эшкә, чөнки яздырып алган газетаны гаиләдә берничә кеше укый һәм хәзер Татарстанда белмим башка төбәкләрдә ничектер Татарстанда шундый тенденция күзәтелә. Бер газетаны берничә гаилә яздырып ала күршеләр һәм алмашалар. Кемдер мәсәлән Ирек мәйданала, кемдер Ватан Татарстан, кемдер Татарстан яшьләре, кемдер Сөембикә һәм алар алмашып укыйлар. Димәк, әле тагын аудиторияда. Шуңа кушырга кирәк социаль челтәрләр аудиториясын һәм көндәлек сайтны укучыларны. Мин бер 2 айлык кенә анализ ясадым. Айдар Сәйдгәрәевич кушуы буенча һәм безнең көндәлек аудитория 80 меңнән арта булып чыкты, шушы бөтенесен кушып санагач. Шуңа күрә сез горурланып, үзегезнең социаль челтәрләрдәге сайтлардагы аудиториягызны кушып, бәлки реклама эшләгәндә тәкъдим итә аласыз. Менә бу безнең көндәлек аудитория. Бу һичшиксез мөһим әйбер. Ватан Татарстан газетасы атнага 4 тапкыр чыга. 3 көн ул 4 битле булып А2 форматында, бер көн җомга көнендә Толстушка дибез инде без аны 20 битлек А3 форматында. Сайт белән без әле файлабы белән мин күптән таныш, алар инде күптән эшләр сайт интернетта. Без әле ныклап эшли башладык июнь аенда гына. Июль аенда Ватан Татарстан газетасының яңа сайты барлыкка килде, мобиль версиясе булдырылды, социаль челтәрләрдә актив эш башланды. Чыннан да безнең Инстаграмда укучыларыбыз бик күп артты, ВКонтакте һәм Инстаграм социаль челтәрләргә сайтка керүне иң нык тәэмин итә торган ресурслар, переходлар буенча. Һәм шундый бер кызык әйбер, безнең өчен зур горурлык. Ватан Татарстан газетасының менә заходлар дигән әйберне бүлеп караганда, прямой заходлар бездә бик күп, 40%-тан артып китә, 40-50% прямой заходлар. Димәк, бу безнең турыдан-туры укучыбыз һәм ул Ватан Татарстан газетасын эшкә килгәч беренче шиттиреп ачып куя. Социаль челтәрләрдән генә күчми. Һәм тагын бер бик зур горурлык, безнең сайтның аудиториясы 40%-тан 24 яшьтән 40 яшькә чаклы аудитория тәшкил итә. Бу димәк безне яшьләр укый дигән сүз. Без быел башладык әле яңарак кына татар матбугат чаралары арасында беренчеләрдән булып, мин татарча 2 подкастны беләйдем, берсе Федераль университет яздыра, берсе берничә яшь кеше җыелышы, без яздыра башладык подкастлар татарча. Бу редакциягә кеше чакырабыз, кунак чакырабыз, ул килә, без аны белән сөйләшеп утырабыз һәм аудио версия форматында сайт каленә әлеге әңгәмә. Кирәк булган чиракта без аны кыскартып яки нидерлешләрне алып, аннан соң сайт интервью форматында эшлибез. Һәм безнең киләчәк адымыбыз бик шисе килә видео интервью форматына һәм YouTube'да үзебезнең каналыбызны булдырып, шул юнәлештә үсәсебез килә. Газет бит инде ул беренчедән кабатланмаска тиеш һәм икенчедән еллар дәвамында укучыны кызыктырып белергә тиеш инде. Бу яклап караганда безнең әзрәк кенә уникаль басма дип әйтәсе килә. Без үзебезнең газет эчендә 4 кушымта булдырдык. Беренчесе битендә менә Фаил Камалович үзе белә, чаткылар дигән ул газет чыга башлаганнан бирле бәләкәй балалар өчен кушымта. Әлбәттә ул элек атна саен чыгып киләдер, хәзер инде безгә әйттеләр, нишләп балаларга ясты түгел бит ул. Инде шуңа күрә укучыларыбызны югалтмас өчен без аны айга бер генә эшләйбез инде. Шулай ук сихәт дигән кушымтабыз чыгып килә һәм ул укучылар арасында иң популяр бит инде яшьләр өчен, сезнең өчен һәм инде әдәби манзара ансы инде безнең әдәбият һәм сәнгатьне күбрәк яктырту өчен инде. Монысы инде безнең үзенчәлек. Һәм инде тагын берсе инде без бүген дә мин мәсәлән үзебезнең журналистларны чиратлап проблемка язуны мәҗбүр итеп куйдым инде. Әгәр журналист проблемка язмый икән, бу куркыныч бүгенге көндә нык зур журналистлар арасында, чөнки мин шәһәр кына әйтәм инде, без баш белән уйлый торган журналистлардан бармак белән уйный торган журналистларга әйләнеп барабыз кызганычка каршы дип. Чынлап та бер карасаң кызык кебек, ләкин икенче карасаң журналистлар уйлап язудан читләшә башладылар.
Чөнки алардан хәзер без күбрәк бит инде күбрәк информация бер-беребезнекеннән чәлдерәбез дә инде, бер-беребезнекеннән аны күреп тә торабыз, белеп тә торабыз, ләкин аннан котылып булмый, чөнки безгә артык ни бирелгән бит план. Шуңа күрә мин әлегә хәтле интернетка бик игътибар бүлми, күбрәк басма газетаны үстерү буенча тырышлык салдык инде. Монда инде безнең моңлар кайсын авылга дигән 2007 елдан башлап бик матур акциябыз эшләп килә. Кайсы менә сельсоветка яки шундагы почтам кайтабыз. Әйдәгез, өметкә кайсыгыз әйбәт иттереп яздыра. Без шунда подписка биткәннән соң кайтабыз, берәр республиканың күренекле артисты белән, Айдар Галиев белән, Фарис Ганиев белән һәм башкалар. Һәм элекке елларда бигрәк тә инде моңарга инде кешеләр омтыладыр. Хәтта класслар белән язылучылар булды. Авыл сельсоветлары битендә дәррәү язылдылар. Әле дә бу безнең акциябыз дәвам итә. Миңа калса бу бик кирәк әйбер, чөнки төпкелдәге бигрәк тә авыллар, анда бит артистлар барып җитмәй. Шуларга без өмет белән кайтып, ул халыкка рәхмәт әйтеп китәбез. Ләкин әле генә әйттегез бит мотивация дигән әйбер. Ул тиражны саклап калсаң да, әзрәк арттырсаң да, безнең бит хезмәт хакы ул ташка басылган, артмаячак дигәндәй. Шуңа күрә соңгы елларда бит интернетта әгәр синең дусларың или просмотрлар күбәйсә, менә безнең шундый система кертелде бит инде. Шуның өчен акча бүленә башлады. Һәм инде мотивация булгачтан безнең журналистларыбыз да күбрәк интернетка языша башлады. Һәм инде ел башында әгәр безнең сайтта 11 мең генә булса, бүген инде безнең социаль челтәрләрдә инде 700 меңгә якын шулай тиз генә киттек. Минем әйтәсем килә инде интернетта просмотрлар җыю подписка эшләүгә караганда 100 тапкырга җиңелрәктер. Мең тапкыр булмаса. Шуңа күрә без бу эшне дәвам итәбез. Әлбәттә төрле алымнарны кулланабыз бит инде. Шул системада менә Кызылтаң, башка республика басмалары белән шул алымнарны кулланабыз. Без ел башында гына бит инде бу сайт буенча бәлки уртача или может уртачадан да түбәнрәк булганбыздыр. Менә ноябрь мәгълүматлары буенча инде без 3 алдынгы редакцияларында бастык инде бу күрсәткечләр буенча инде. Шул кадәр безнең редакторлар һәм аларның басмалары төрле. Менә без әле ишеттек 3 дәүләт басмасының редакторын. Беләсезме, нинди дәрәҗәдәге кешеләр булар һәм бу басмалар нинди хәлдә. Һәм әлбәттә без аңлыйбыз, кайберләр утырадыр. Бездә андый кайгы булса икән дип. Чөнки без беләбез, монда килгәндә финансирование бармы юкмы, ничә кеше штатта эшли, бина бармы юкмы, тарату ничек, һәм регулярность айга бер чыгабызмы, атнага бер чыгабызмы, әлбәттә шул төрле. Безне берләштергән бер мәгълүмат мөхите. Менә бу дәүләт газетләреме, айга бер чыгара торган 3 битлек газетме ул, частный радиомы, шулай шушы бер берләштергән, шуңа күрә без шулай җыелабыз да инде. Менә шуларны исәпкә алып, безнең Татмедианың яңа җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев үзе килгәч, менә бер айлык махсус шундый җыелыш җыйды. 30-40 кеше, анда утырды шул ук баш мөхәррирләр һәм хусусый газетләр, һәм баш мөхәррирләрнең, дәүләт газетләренең конкурентлары бездә алар билгеле. Алар Ирек мәйданы, безнең газет, Акчарлак, менә аларның тиражлары узып китә, бик күп дәрәҗәдә безнең дәүләт газетләрендә шулайдыр. Сездә дә бар инде, әлбәттә, сәлам әйтеп әйтәм сезгә Ирек мәйданыннан, аның Башкортстан бүлеге Манзара, сездә 11 мең тираж дия. Ягъни шулай инде ул шулай. Кичкенә генә мәкаләләр бастыра инде шул әкәмәте бар. Ягъни без шул кадәр төрле безнең кесәбездәге зарплаталарда, яшәү рәвешләре төрле. Анда менә шундый зур көч утыра. Чөнки менә һөнәр генә дип әйтсәк тә, һәрбер һөнәрнең үз белгече. Сез менә без журналистлар бүтән һөнәрнең дә белгече дип әйтсәк тә була. Чөнки без һәрбер һөнәр кешесе белән очрашабыз. Һәрбер һөнәр кешесенең һөнәрен теге төбенә хәтле чукынып табабыз һәм аны ачып бирәбез әле халыкка. Шуның өчен менә монда тупланган шундый көч
Һәм ул менә без әллә нәрсәләр эшли алабыз. Безнең кулда бик күп әйбер, аны куллана гына белергә кирәк. Менә безнең инде ТНВ, Планета, Татарстан, хәзер инде Шаян, булар барысы да беләсезме, менә анда шундый бер көч, һәм без сезнең көчтә дә мохтаҗ. Менә монда инде безнең бит инде корпунктлар бар. Монда Уфа, Оренбург, Ижау күренә һәм тагын бер 4 корпунктны күрдем мин. Хәзер алар безнең телевидениедә инде 12. Төркияне дә санасак, ансы инде безнең үз хәбәрчебез Төркиядә. 12 корпункт, 11 инде официальныймы? Һәм алар менә безнең белән эшли башлагач, бөтенләй икенче дөнья. Һәм сез аны үзегез дә сизәсез. Менә гәҗитләр миңа бик әйбәт кенә сөйләде. Менә Удмуртия әймә ул әйтә, мәсәлән, без телевидениедә чыккан әйберне радиога бирәбез, радиога чыкканны гәҗиткә бирәбез, дөрес тә, менә шулай итеп эшләргә кирәк тә. Һәм менә ул бу көчне берләштерә дә. Монда күп кеше шулай эшли дә инде. Biz менә тагын да киңәйтәсебез килә шуны. Менә корпунктлар чынлап да алар менә мин мәсәлән конгресс белән без инде ничә еллар дәвамында эшлибез. Инде хәзер бик күп еллар инде. 10 еллардан артык. Һәм беләсезме, менә соңгы елларда аларның сайты нинди яңалык кирәк? Ачабыз сайтны, бөтен әйбер бар. Һәм алар менә бөтенесе төбәкләрдән, кайлардан нәрсә генә юк. Без бик күп теманы шуннан да алабыз. Менә телевидениедә, безнең корпунктларда, гомумән сез дә бергәләп эшли башласагыз, чөнки хәзер 12 җирдә бар, 11 җирдә бар инде. Бергәләп эшләсәк, безнең көч тагын да күбәячәк. Менә нәрсәдә хикмәт. Алын гәҗитләргә обзор. Обзорның мәгънәсе, мин инде шушыга бик үгетле бөтенегезне дә гәҗит, журнал чыга икән, аның чыгу турында гайбәтен иртән радиодан, телевидениедан, интернетка чыгарырга кирәк. Кемне кешедән котыртып булса да, фәлән җирдә фәлән нәрсә чыккан икән дип. Синең газетаң әле барып җитәме, юкмы? Аннан соң ул язылмаган аңа. Хәбәре үтәргә тиеш. Син аны сайтка куйгансыз. Әлбәттә сез Уфада сайтта бик ишелеп укытабыз дисез. Ләкин тормышта без беләбез бит инде барыбер. Өлкәннәр дә, татарчасын яшьләр дә. Шуңа күрә бер газетта бер гвоздевой мәкалә чыга икән. Һәм ул актуаль темага икән. Аның турында сөйләргә кирәк башка җирдә. Кай вакытта мин Иделдә эшләгән вакытта Юрий Татарстан яшьләрнең зур тиражлы газетында котыртып яздыра идем, тәнкыйтьләттереп үзебезне хәтта. Шуңа күрә милли үзаң тәрбияләү, менә шу переписка туры бәйле ул, безнең төп миссия ул. Әгәр дә язылмыйлар икән, әйбит, укымыйлар икән сайтны, барыбер ул переписка бармыйлар икән, мәктәпкә бармыйлар икән, балаларны җибәрмәгән, димәк милли үзаң таркала дигән сүз. Һәм бу без үз теләгебез белән эшлибез. Шуңа күрә менә без һәр бүләкләүләр дә булыр. Татар газетасын, татар матбугатын бәяләгәндә, менә шушы үзаңның булуын, шушы төбәктәге халыкның татарлыкның барлыгын ниен чамалыйбыз. Менә шушыңа карата менә актуаль темалар булырга тиеш. Темалар актуаль булса, обязательно язылалар.